Сәлімсіз турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдірдинова бүгін программада. Кораблар, ракеталары һәм саклану чаралары. Берләшкән Гарәп әмирлекләрендә узган хәрби күргәзмәдә Татарстан нәрсә тәкъдим итте? Айза Шаймарданова. 2018 елда Казанда барлыгы 800 мең квадрат метрдан артык яңа торак кулланылышка тапшырыла. Хәзерге вакытта кирпич белән тышлыйбыз. Бу һәм төзелеш тармагындагы башка яңалыклар хакында тулырак Рания Абдрахманова. Кагыйдәләр үзгәрде. Без менә шушы белдерүне укыдык, бер чыга калдык. Дәүләт торак фонды ни өчен займ рәсмиләштерү тәртибен үзгәртә? Бу вакытлычамы, әллә катгый карармы? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Зөләйха күзләрен ача фильмын төшерү ахырына якынлаша. Һәр кадрда режиссерның алымы дип әйтәм мин дә, шул кадәр үзенчәлекле, ул безнең белән күбрәк эш итә. Альбина Слугареева репортажында. Чаллы камазларын үрнәк итеп куялар, яшел үзән караплары җылы диңгезне айкый Алабугада аурус машиналарын җыя башлаячаклар. Дөньядагы иң зур хәрби күргәзмәдә Татарстанда ясалган техника тәкъдим ителде. Берләшкән Гарәп әмирлекләрендә Айдекс 2019 күргәзмәсе эшли. Анда президент Рөстәм Миңнеханов катнаша. Ул яңа эшләнмәләр караудан тыш Абу-Дабиның варислы принцы хәрби кораллар ясаучы ширкат җитәкчелеге белән очрашты. Татарстан кайсы өлкәдә хезмәттәшлек итмәкче? Айзат Шаймарданов репортажында. Билгесез хәрбиләр ташландык базаны яулап ала. Яшерен тоннель һәм диңгез юлы аша алар канунсыз рәвештә корал ташый башлый. Бу проблемага дәүләти хәрбиләр тыкшынырга мәҗбүр. Алар иң алдынгы сулларны ясалма интеллект технологиясе робот-спутник системасына диңгезләнгән һава диңгез җир коралларын куллана һәм кыска вакыт эчендә дошманны тармар итә. Бу Гарәп әмирлекләрендә махсус сәхнәләштерелгән кайнар нокта күренеше. Алдынгы коралларны төрле илләрдән җыелган җитәкчеләр, хәрбиләр карый. Алар арасында Рөстәм Миңнеханов та бар. Дөньядагы иң зур хәрби чара быел шулай кызу һәм кызык башланды. Айдекс күргәзмәсе 14нче тапкыр оештырыла. Быел монда Россияның 50дән артык оборона сәнәгать предприятиеләре тәкъдим ителә. Алар арасында Яшел үзәннең карап төзү заводы да бар. Күргәзмәдә сатып алырга теләүчеләр өчен барлыгы 200дән артык хәрби корал, техника үрнәге тәкъдим ителде. Бу кораблар, ракета, хәрби машина һәм саклану чаралары. Рөстәм Миңнеханов Россия сәнәгать министры Денис Мантуров белән яңа хәрби кораллар белән танышты. Бу заманчалаштырылган Калашников автоматы. Ә бу броньлы Аурус автомобиле. Әлеге брендны җитештерү предприятиесенең 36% өлешен бүген Гарәп ширкәте алды. Килешүгә имзаны бүген куйдылар. Исегезгә төшерәбез, 2020 елдан Аурус автомобильләрен Алабуга махсус икътисади зонасында җыя башлаячаклар. Надо выходить на серию, и один из заводов Татарстана подключился к этой работе. Мы будем помогать, мы будем продвигать. Мы считаем, что Россия автомобильная страна. Почему наши КАМАЗы всех побеждают, а почему наши вот такие VIP-машины тоже, я думаю, будут лучшие в мире. Рөстәм Миңнеханов хәрби күргәзмәдә эшлекле очрашулар да уздырды. Иң элек Абу-Даби әмирлегенең варислы принцы белән күрешү. Абу Тавазун ширкәте директоры Тарык Әл-Хәсәни. Аның белән Миңнеханов әле 2 ел элек шушы күргәзмәдә күрешкән иде. Караб һәм пилотсыз җиһазлар ясауда хезмәттәшлек турында килешенде. International Golden Grove генераль директоры очрашуда яңа тәкъдим белән чыга. Ул хезмәттәшлекне көчәйтер өчен Татарстанга эшче төркем юлларга җыенуын әйтте. Айза Шаймарданов, Андрей Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Республиканың куркынычсызлык советы сәрхәтибе итеп Рафаэль Гыйльманов билгеләнде. Бу хактагы указга Рөстәм Миңнеханов кул куйган. Рафаэль Гыйльманов Ичке эшләр министры урынбасары булып эшләде. Ул полиция генерал-майоры. Куркынычсызлык советы башлыгы вазифасы ноябрьдән ук буш иде. Элеккеге җитәкче Айрат Шафигуллин монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстан буенча идарәсе башлыгы итеп билгеләнде. Җепшек кар башка төшмәсен кытырып алган буран аяк асларында барлыкка килгән бозлавык февральдә һава торышының тотрыксыз булуын тагын бер катыраслый. Соңгы көннәрдә яуган карның кеше башына һәм транспорт өстенә төшү куркынычы бар. Махсус хезмәтләр мондый хәлләр кабатланмасын өчен эшләрен быел инде 2 тапкырга арттырган. Ни өчен аска гына түгел, өскә дә карап йөрергә кирәк. Бу хакта Нияз Рахман. Вот здесь вот шов. И
осколок, а вот потом смотрели, вот такие вот осколки. Көз жылыту белән түбәдән каргына түгел, боз да төшәргә мөмкин. Түбәнкама шәһәр әсәдә үзәгенешәсендә Мансур Вилдановның башы шак кына исән кала. Өстән төшкән боз сөңгесе аның инде булай да имгәнгән аягына туры килә. Тагын бер адым һәм нәрсә буласын күз алдына да китерүе кыен иде. Икенче группа инвалид. Шум такой. Бик каты тавыш ишеттем, шул мәлдә боз аякка төште, йөри алмый башладым. Әнә тегендә үрмәләп ашыгыч ярдәм машинасы чакырттым. Түбәнкама шәһәрендә түбәдәге кархан боз белән ныклы көрәш башлаганнар бу идарә итү компаниясе җаваплылыгы диләр, штрафлар белән янылар. Обращаясь к собственникам, директорам. Бина хуҗаларына мөрәҗәгать итәм, түбәләрне тәртиптә тотарга тиешләр. Эшне башкармаган очракта административ җаваплылыкка тартачакбыз. Шәхси затларны 30 мең, юридик затларны 200 мең сумга кадәр. Әбу Тукай районындагы ял базасы, анда узган юлларда беседка, ял урыны кар катламын чыдата алмый. Нәтиҗәдә ул ишелә һәм астында 6 кеше кала. Казан түбәләренә дә кар салган, берничә көн дәвамында дулаган буран махсус хезмәткәрләрнең эшен икеләтә күбәйтте. Кар төшерүчеләрнең эш атнасы түбәдән башлана. Бүген альпинистлар карны түбәдән аска ыргытмый, чөнки җил шактый көчле һәм бу бик куркыныч. Кешеләр өстенә һәм инде әлбәттә аста торган машиналар өстенә дә төшәргә мөмкин. Шусын әйтергә кирәк. Бүген алар әлеге карны менә кырыйдан почмаклардан уртага урнаштыра, чөнки яз көне кар эреп астагы фатирларны басмасын өчен. 21-нче гасыр идарә итү компаниясе карамагында 20 йорт. Быел кар күп, айга 2-3 тапкыр альпинистлар белән берлектә түбәләрне чистарталар. Акъюрган алдагы кыш белән чагыштырганда калнырак диләр. Откослар түбәләрдә кая кар жата, ул җирләрдән төшерергә кирәк инде. Потому что иң опасный урыннар 50% кадим бит күбрәк примерно. Потому что күп китә дә, чыгарабыз да күп карны, төшерәбез дә күп. Түбәдәге кар калынлыгы 30 сантиметрдан артмаска тиешле белгечләр, шуңа күрә көрәкле кешеләр анда еш күренә. Быел карның күп булуы идарә итү компанияләренең чыгымнарын арттырган. Убытыклар килә инде. Кыш көне иң зур убытыклы айлар дип тә була. Бәлки бек күп кар чыгарыла, аның бәясе үсә, ел сайын чыгарырганы. Казанда кар төшерү көндәлек рәвештә башкарыла, башкала халкы аяк астына гына түгел, искә дә карап йөрергә кирәк ди. Бигрәк биек йортлар, конечно, мин монда карамадым әле. Беренче килүем генә. Булай не инде? Чистарталар, все равно монда түбәгә менә алмыйлардыр. Я обычно не смотрю, я иду так в капюшоне. Синоптиклар бу атна дәвамында да һава торышы шулай үзгәреп торачак дип фаразлый. Димәк, түбәләрдә кар юрганнары, боз сөңгеләр, аяк астларында бозлавыклар булырга мөмкин әле. Түбәнкама телевидениесе ярдәме белән Язрахман Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Илешле бакча кертеп төзелә торган йортларның меңләгән кешесе һаманда көтә. Бер Казанда гына 30 йорт проблемалы булып санала. Аларның 15-ндә эшне дәвам иттерә алалар. Бу хакта бүген мэрия эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Бу елдан илешле төзелешкә караган закон үзгәрә. Бу шартларда шәһәрдә йортларны ничек салачаклар? Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Монда бернинди ней бармый, стройка бармый. 2016 елдан бирле стройка тукталган. Бер нәрсә юк, бер нәрсә эшләмәде, беренче застройщик. Бу Питрәч районындагы Яшлек микрорайоны биредә Россия гаиләсе өчен торак программасы буенча күп фатирлы йорт төзелергә тиеш булган. Халык илешләп акча кертә. 3 елда эш фундаменттан ерак китми. Оешманың хуҗасын узган атнада кулга алдылар. Хәзерге вакытта кирпич белән тешләйбез. Бу инде Казан Павлюхин урамында төзелүче трак комплекска бәхет елмая. 2014 елда төзелә башлаган әлеге трак комплекс Симфония дип аталырга тиеш була һәм ул чыннан да бөтен Казанга яңгырый. Чөнки төзелеш оешмасы үзен банкрот дип игълан итә, ә биредә эшләр туктатыла. Әмма 2017 елда әлеге объектны башка төзелеш оешмасы үз җаваплыгы астына ала, аны исемен җисеменә туры китереп яңарыш дип атый һәм быел инде биредә эшләрне тәмамларга планлаштыралар. Президент кушуы буенча республикада алданучылар белән зур эш башлангач, Симфониягә яңа төзүче оешма килә. Ул Бриз төзелеш компаниясе. Алар хәзер шушындый 4 йортны төзеп бетерергә җыена. Берсен март ахырында кулланышка тапшырырга тиешләр. Инициатива пришла была дольщиков. Илешләп теләүчеләр үзләре башлап йөрде, алар белән узак аралашкач бер-беребезгә ышаныч барлыкка килде. Төзелеш өчен инфраструктура, кагаз эше һәм коммуникация кертү мәсьәләләрендә шәһәр хакимияте ярдәм итте. Кешеләр бераз өстәп түли һәм сатылмаган фатирлар хисабына эшне тәмамларга җыеналар. Тик шәһәрдә тагын шундый 29 йорт бар әле. Халыкны булай алда очракларын булдырмас өчен 1 июльдән илдә яңа тәртип кертелә. Кеше тапшырган акча йорт тапшырылганчы махсус счетта ята. Бу төзүче оешмалар акчаны җыеп, эшне ташлап качмас. Тик бу схема инде тармакта кыенлыклар китереп чыгара башлаган. Отношение к этим нововведениям компаний, занятых в сфере жилищного строительства.
Төзелеш оешмаларының бу яңалыкка мөнәсәбәтен түбәндәге күрсәткечләрдән аңлап була. 2018 елның 1 июленә кадәр торак йорт төзүгә 82 рөхсәт кәгазе бирелгән иде. Аннан соң ел ахырына кадәр бары тик 2 оешма гына аны ала алды. Өстәвенә бу ел башкалада төзелеш күләмен 100 мең квадрат метрга арттырмакчылар. 200 яңа социаль объект кулланылышка тапшырылырга тиеш. Бу исемлектә 11 балалар бакчасы, 3 мәктәп, 18 спорт мәйданчыгы бар. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Дәүләт торак фонды социаль ипотека буенча фатир алучыларга кагыйдәләрне үзгәртә. Хәзер займ килешүен ана капиталы булганнар гына рәсмиләштерә ала. Бу хәбәр социаль ипотека программасы нигезендә фатир алучыларны аптырашта калдыра. Торак фондында үзгәрешләрне ничек аңлаталар? Бу вакытлыча кертелгән чикләүме, әллә катгый карармы? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Оформление договоров займа осуществляется только с целью вложения мат-капитала. Менә шушы белдерене укыдык та без инде нишләргә белмибез. 7 ел көткән фатир ачкычын алу шатлыгын бер хәбәр юкка чыгара. Юсуповлар займ рәсмиләштереп 3 бүлмәле фатир өчен түләүне якынча 800 мең сумга киметербез дип өметләнгән була. Хәзер кул бәйле диләр. Гаилә ана капиталын рәсмиләштергән, ул акчагалар тулай торактан бүлмә сатып алган була инде. Хәзер шунда яшиләр. Тик яңа фатирга күчкәч тә бүлмәне сата алмаячаклар. Общежитияны менә сатыр өчен анда балалар бар име. Менә шушы менә ипотека Салаватта каплар өчен безгә займ кирәк. Салават күперенең беренче чиратындагы соңгы йорт бу. Монда фатир отучыларга әле 9 февральдә генә тантаналы рәвештә ачкычлар тапшырганнар. Инде 4 көннән займ рәсмиләштерү тәртибен үзгәртеп куялар. Шушы йортта гына да займ рәсмиләштергә теләүчеләр 300-дән арта. Материнский капиталсыз займга күчә алмыйлар күп кешеләр. Госжилфондка бардык, нигә собраниягә. Шунда әйттеләр, что аларга ул выгодны түгел. Кешеләр турында уйламау бит бу. Займны социаль ипотека программасында торучылар күптән үз итә, чөнки ипотека түләвен киметеп кенә калмый. Займ ясасаң торакны шунда ук милек итеп теркәргә була. Бу чиратында аны хакын түләп бетерүгә ук саткан очракта да салымны киметү мөмкинлеге бирә. Әмма яңа кагыйдә буенча займны ана капиталы булучылар гына ала ала. Игъланда шулай язылган. Калганнар өчен бу эш туктатылган. Дәүләт торак фонды ни өчен шундый адымга бара? Бу вакытлыча чикләүме, әллә инде төгәл хәл ителгән карармы? Без сораулар белән фондка хат юлладык. 1 сәгать элек монда хәбәр итүләренчә җавапны безгә иртәгә бирәчәкләр. Димәк, темага алдагы чыгарылышларыбызда әйләнеп кайтырбыз. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Тиз генә акча эшлим дип бик 5 казанлы риэлторлык агентлыгы гамәлләре аркасында үз торагыннан тулысынча мәхрүм итәргә мөмкин. Хәзер зыян күрүчеләр тикшерү комитетына гариза язган. Аларның сүзенә караганда вакытлыча торакны акчага алыштырга аларга шәһәрдә танылган риэлторлар тәкъдим иткән. Тик килешү төзеп бурычны кайтарганнан соң фатир ачкычлары хуҗаларына әйләнеп кайтмый. Тикшерү комитетында хәбәр итүләренчә, аларның мөрәҗәгатен комитет Ичке эшләр министрлыгына юллый. Пользуясь нашей необходимостью в деньгах, акча юклыктан файдаланып, ышанышка кереп, фатирларыбызны алар исеменә рәсмиләштергә күндерделәр ул вакытта. Килешүләр төзелеп, безнең фатирлар сатылган булып чыкты. Без белми дә калдык. Владимир Шоркин узган елның августында полициягә зыян күрү хакында хәбәр иткән була инде. Әмма ул чакта җинаять эше ачылмый. Хәзер ир-ат шундый риэлторлардан зыян күрүчеләрне экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча хәбәр итүне сорый. Бәлки халык күбрәк җыелса, нәтиҗәсе дә булыр дип өметләнә ул. Татарстан лагерьларында иминлекне көчәйтергә кирәк. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Россиянең закон язучылар советына шундый тәкъдим белән чыкты. Мәскәүдә узган очрашуда ул федераль канун булырга тиеш дип белдерде. Хәзерге вакытта Татарстанда балалар лагерьларын төзү һәм төзекләндерү буенча 3 еллык программа әзерләнгән. Аңа 94 объект кергән, программа өчен 7 миллиард сум акча бүленер дип көтелә. Моннан тыш сүз дача участоклар турында да барды. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, яңа закон дача йортында теркәлергә рөхсәт итә, ә алар еш кына генпланга кертмәгән, димәк уңайлыклар каралмаган. Завтра встанет вопрос увеличения таких строений и официально потребует на этих участках решения вопросов канализации, очистных сооружений, обеспечения там на постоянно проживающих с людьми больниц, школьных, дошкольных учреждений. По тому ли мы пути идем, принимая такое решение? Этот вопрос звучал не раз в выступлениях наших коллег. WorldSkills чемпионатының әләме Якутскига барып җитте. Мондагы сәнәгать техникумында төбәк чемпионаты ачылды. Алга таба әлем Бурятия, Чечня һәм Дагыстанга юл ала. Эстафетаның Россия табы 24 төбәкне кулашлый. Әлем Татарстан буенча да сәяхәткә чыга, республиканың 43 районында булачак. Казанга ул августта чемпионатны ачу тантанасына килә.
Татарстанның 55 волонтеры бүтін дүния қышқы олимпиадасында катнашачак. Ярышларга старт 2 март көне Красноярскида биреләчәк. Безнекеләр төрле юнәлешләрдән ярдәм күрсәтергә тиеш. Беркетмә хезмәте, медиклар, сервис һәм спорт волонтерлары. Барлыгы кышкы олимпиадада 5000 волонтер эшләячәк. Арада чит ил кешеләре дә бар. Татарстанлылар инде иртәгә юлга кузгала. Эшли дә ял итә дә беләләр бүген Россиянең хезмәт отрядлары көне. Егет һәм кызлар Ширек күлдә күңел ачты. Быел әлеге оешмага 60 ел тула. Ел саен Татарстаннан 10 000 кеше читкә китеп эшләп кайта. Кечкенәдән хезмәт яратучылар бу җайга нинди максат куя? Руслан Хысындинов репортажы. Яшьләр эшләргә дә ял итәргә дә өлгерә. СССР чорында зур төзелешләрдә катнаштылар. Казакстанда карбыз, Әстерханда помидор җыйсалар. Замана студентлары исә Кырым күперен төзүдә өлеш кертә. Узган ел Татарстан студентлары Чиләбе өлкәсендә Төньяк һәм Тыныч атом проектларында Восточник космодромында хезмәт куя. Чираттагы зур эшләрдә үз өлешен кертү өчен җәйне зарыгып көтәләр. Үземнең шушы көнемне үземнең туганнарым, дусларым белән шушы паркта үткәрергә булдым. Чөнки монда бик рәхәт, бик күңелле һәм бөтен миңа якын булган кешеләр. Аплодисменты, друзья, давайте поддержим. Студентлар Россия хезмәт отрядлары көнен елдагыча зурлап үткәрә. Быел гына бу бәйрәмгә Татарстанның 14 районыннан яшьләр килгән. Шакруны, Әлмәт, Шалла, Алабуга, Бөгелмә, Арча шәһәрләрендә яшәүчеләр ала. 500 кеше Ширек күлгә җыела. Бүген программада бик күп интерактивлар булачак. Биючеләр, бик күп бездән отрядлардан балалар булачак. Биючеләр, җырчылар. Моңа өстәп лотерея, шаян алып баручылар, кайберәүләр ял иткәндә дә читтә алган хатирәләр белән уртаклаша. Это не просто какое-то движение. Бу гади бер хәрәкәт кенә түгел, бу зур бердәм гаилә. Яшьләр киләчәктә дә традицияләргә тугры калыр дип уйлыйм. Быел да Татарстаннан 10 000 студент читтә хезмәт куеп кайтачак. Акча эшләү мөмкинлеге дә зур. Ә исемлеккә һәр яктан өлгер һәм уңган егет кызлар гына эләгәчәк. Руслан Хысындинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Юлын белгән адашмас. Бүген Казанның Тукай клубында публицист, язучы, сатир, юмор остасы Фәнзамал Батталны искә алдылар. Сәхнәдән сатирикның әсәрләре яңгырады. Иҗатташ дуслары хатирәләр белән уртаклашты. Исән булса, язучыга быел 80 яшь тулган булыр иде. Кыю сүзле, халыкчан, гади, язганнарында тарихи чынбарлык ярылып ята. Фәнзамал Баттал милли хәрәкәтне җитәкләүче оешмалар, милли иҗтимагый үзәкләр белән тыгыз элемтәдә торган. Аларның эшләрендә даими катнашкан. Китап чыгарга ярата, кинода төшәргә дә өлгерә иде. Biz bu gün bir zana şuşa yaza filmine tüp rollerin birisini alğanlayım. Olanı bik matır oynadı, bik zatlı oynadı. Lakin kızganışqa karşı biz onu işlegende o filmnin üzüklerin, nelerin kursa da özü kuralmış kaldı. Бүген Татарстанда Кабат Зөләйха күзләрен ача фильмын төшерәләр. Төркем Лавиш районында эшли. Хәзер камералар объективында иң кырыс кыш һәм романның иң аянычлы мизгелләре. Безнең артистлар россиянекләр белән аралашып һәм аңлашып эшли икән. Кино төшергән җирдә Альбина Асылгараева булып кайтты. Стоп. Да, хорошо. Кадр с Сашей Сириным. Камера мотор башладык. Дигәнче ныклап әзерләнәләр. Эш монда таңнан ук башлана. Шулман яңадан Ангарага әйләнә. Салкын көн, көчле җил, табигать бүген төшерүчеләр белән бер сүздә. Артистлар кайнарча яшәп җылына, актерларны һәр дубльдан соң юрганнарга төрәләр. Эмоционально, наверное, тяжело. Очень. Эмоциональ яктан бик авыр. Артистлар күп, бөтенесенә игътибар, җылы сүз кирәк. Төшерү группасында көйләргә кирәк. Актерлар составы шуннан да таң калырлык. Шулпан Хаматова, Александр Баширов, Роза Хайруллина, Юлия Пересильд. Акылдан язган галимне профессор Лейбана Сергей Маковецкий уйный. Бу рольгә җинтекләп әзерләндем ди ул. Этот человек меня очень заинтересовал. Профессор да бик үзенчәлекле шир булган икән. Мин табиб, дусларыма да мөрәҗәгать иттем. Үзем дә бу турыда бик күп укыдым. Бүген Лаишта бәләкәй кызны җирләү күренешен төшерәләр. Фильмда тетрәндерә торган вакыйгаларның берсе ул. Төп геройлардан тыш монда икенче планда һәм күмәк күренешләрдә төшүчеләр катнаша. Роль булып чыкты сүзсез. Фильмның буена бара торган рольләрнең берсе. Без Ангара ярына эләгә, без 30 кеше. Шул 30 кешенең берсе мин. Урамда салкын булуга карамастан безгә бик җылы, күңелле, рәхәт. Монда бөтенебез бер-беребез белән аралашып, шулай сизелми дә. Шундай зур артистлар белән сез ничек булды? Аралашалармы, сөйләшәләрме? Безнең белән аралашалар. Өйрәнеп беттек бер-беребезгә, күптән бергә эшләгән сан. Артистлар монда әле тагын 3 көн яшәячәк. Зөләйха күзләрен ача фильмы быел көзгә әзер була дип көтелә. Лаиш районыннан Альбина Асылгараева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Салават кубогына кем лайык? Иң көчле егетләр Чаллыда очрашты. Монда кышкы трек узышлары буенча чемпионат үтте. Әлеге спорт чарасы 23-нче тапкыр оештырыла. Россия күләмендәге автоспорт ярышында бу бердән-бер хәйрия чарасы булып санала. Катнашучыларның кертеме ярдәмгә мохтаҗ балаларга бирелә.
Автомобиль спортын яратучылар өчен хис кичерешләр, пилотлар өчен җитди сынау, бездәге узышлар чыннан да куатлаулы һәм мавыктыргыч. Салават кубогына узучы ярыш күркәм гадәткә үрелгән дәрәҗәле спорт бәйрәме. КамАЗ мастер белән бергә Салаватның үз ярышын уздыра кирәктер дип уйлыйм мин. Ул күп эшләнгән, инде менә Россия гонкалары, суббота көнне булса, ял көнне инде менә үзебезнекен шәвитә уздырырга, бөтен данын күтәрергә. Узышлар Россия Татарстан чемпионаты һәм ил кубогының бер этабы да булып тора. Монда Европа һәм башка ярышларда җиңү яулаучылар җыелган. Таләпләр уртак, максат җиңү. Все автомобили подготовлены по классу национальный. Барлык автомобильләр дә бер класстагы таләпләр буенча ярышка әзерләнгән. Алар белән җәйге узышларда да, кышкы ярышларда да чыгыш ясарга мөмкин. Салават кубогында Россиянең 11 иң көчле автоузышчысы көй сынаша. Һәркем дә финишка барып җитә алмый. Җиңүче язмышын дөрес кузгалып китү хәл итә. В кышкы гонкада 80%, наверное, зависит от старта. Кем ничек кузгала, инде шулай финишка килеп җитә. Кискен узышлар нәтиҗәсендә Павел Кальманович 17 очко туплап беренче урынны яулады. Россия чемпионатында да ул лидер. Алдагы көннәрдә Татарстан спортчылары республикадан башка узышларда якларга әзерләнә. Илдар Сафиуллин, Илшат Таюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исәнмин яшәгез. Хөрмәтле дуслар, Ришат Төхвәтуллин сезне 30 яшьлек юбилей кичәсенә чакыра. Концертта Ришатның иҗатташ дуслары Шулпан Юсупова, Гөлназ Асаева, Филис Каһиров һәм Фәйзи Гаскаров исемендәге легендар Дәүләт халык бию ансамбле катнаша. 5 март Уфа, Башкортстан концертлар залы, 6-сы Казан Пирамида, 10 март Мәскәү Крокус Сити Холл, яшикләве 6+. Игътибар! 13 февральдән 24-на кадәр Мунча Таш эстрада театры Казанда, Уникс концертлар залында Телсез авыз дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Безнең тамашаларда кабат күршик. Хөрмәтле дуслар, Ришат Төхвәтуллин сезне 30 яшьлек юбилей кичәсенә чакыра. Концертта Ришатның иҗатташ дуслары Шулпан Юсупова, Гөлназ Асаева, Филис Каһиров һәм Фәйзи Гаскаров исемендәге легендар Дәүләт халык бию ансамбле катнаша. 5 март Уфа, Башкортстан концертлар залы, 6-сы Казан Пирамида, 10 март Мәскәү Крокус Сити Холл, яшикләве 6+. КанАвто освобождает склад автомобилей «Лада» 2018 года. Последние 63 автомобиля «Лада» с максимальной выгодой до 185 тысяч рублей. КанАвто, Сибирский тракт 48, 239 77 27. Наркологический центр «Лотосмед». Комплексное лечение алкоголизма, комфортный стационар, амбулатория. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Только в феврале приходи в аквапарк «Ривьера» и получи второй билет в подарок. Детская офтальмология, аппаратное лечение, клиника «Козлер». 30 марта в 18:00 Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет «Тодес», звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында аортосыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта кар явачак. 12 градуска кадәр суык. Республикабызда төнлә урыны белән кар бураны көтелә. Көндез дә явым-төшемнәр булачак. Шулай кар көртләре вәгъдә итә синоптиклар. Төн якын чыгышта температура 13 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Менделеевскида 8 градуска кадәр суык. Аязганда 15 градусны тәшкил итә. Шәршәмбе көнне иртәнге сәгатьләрдә урыны белән көчле җил көтелә. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы һәм карлы һава торышы көтелә.
Көньяк көнбатыш, Болгар, Баш, Чүпрәлдә явым-төшемнәр кими, температура төшә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары әллә үзгәрми, температура 11 градуска кадәр. Күңелдә кояш яктырак янган саен, әйләнә-тирәдә яктырак һәм матуррак күренә диләр, күңел кояшын сүндермәсәк иде. Третий глаз офтальмология клиникасы менә инде 20 ел дәвамында күз күремен сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 мең, күз күремен лазер белән дәвалау, шулай ук бер кылый күзне турайту 16 мең сумнан башкарыла. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202 202 8. Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам. Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам в торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Агрозапчасть М сәүдә үзәге трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запчастлар тәкъдим итә. Әлеге оригинал запчастлар кулай бәядән җитештерүче заводтан кайтарыла. Автозапчасть М сәүдә үзәге сезгә ныклы трәк булырга әзер. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 10 градуска кадәр. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җирнең магнит кара тыныч. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге аортасыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча гына дәваланган. Артрит, артроз, остеохондроз – буыннар аурулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз.